بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة واتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا سهلا الا ما جعلته سهلا وما تجعل الهزنا اذا شئت سهلا يا ربنا. فإن أصدق الحديث كتاب الله فأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم.

Ана нәхлел бәйтенә сахабаларға барша болған мусульманларға Аллах тәләнен афулығы мәғфиратты жәннәті болға иди. Аллах тәләден сұралабыз шул ештірілішлары бізна Аллах тәлә бәрәкетлі, хайырлы қылға иди. біз, я Раббым, аруланып кетерге нәсіп етті барша бізің ғынақларын афу етті айдин. Жәннәтті я Раббым, яшул

Leallekum tefterikun. Naverne siz diye ayrıldığız. То есть, наверное, сез ayırım айрым, айрым ашыйсыз. Бердәмлек юктыр. Сахабалар атыа калу, "Наам." Сахабалар атыа, "Без аттык да дия я Расулуллах, без дия айрылдык." И шунда пайгамбары бе сатыа саллаллаху алейхи ва саллям, "Иштамау аля таамикум ва зкуру исмаллах юбарик фих." Сез дия яштырылыгыз ашыгыз янына висегез бирге. Аллахтын исемин исте алыгыз, Аллах тала баракат берер үзегезге. Нин зур файда чыгараласы шул хадистан. Зур самы иң каймагы шул хадистан. Бердәмлекте баракат. Разве вот этот человек яштырылып Аллах тала ризаланып безге бакмыймы соң? Eğer de tağın Allah televizyonda şun dikişlerce bağıp rızalanmasa idi tağın kim nerge zin aşılarga mı bağıp rızalanır idi? Kim nerge tağın rızalanır idi? Elbette de Allah televizyonda Rabbimiz rıza şun dikişlerce Allah tele köş bire, bereket bire ve çun da yaştırılışlar bulsa. İnişik hadislerine Иске алган идек Аллах Тәләбез безне белән горурлана, безне белән иншаллах өмөт итә без, горурлана без әбез сто процент. Нәк, потому что без курка без то, что Аллах Тәлә качественный мыдыр, безнең амәлләре без Аллах Тәлә кабул кылыр мыдыр, калмас мыдыр. Может кабул кылса да анда юк сто процентный кабул кылмас. Безнең юрәкләре без һәрбере безне төрле-төрле. Но, но Без атябыз то, что Аллах тәлә иншаллах өмет итә без, Аллах тәлә тәмин болырмын шундый, нинди ул уйында, то есть минем колымнын уйында нинди мин, мин шундый болырмын Аллах тәлә тә. Без яқшыны тиешлер ойларға, өмет итә без то, что Аллах тәлә ризалығын безлерге берер. Шуна түрә нәрсә, Аллах тәлә ғорурлана, фирештәләр янында ихә әрбір тешенің ісімін ала, Күрәсен мәвәтәвә чул тешләренә Аллах тәләтә фирештәләргә, алар яштырылганнар мине исте алалар. Мине күргәннәре юктыр алар, но мине исте алалар. Күр минчегә шану, Аллах тәлә Каф сурасында тә. Шулар дие, кайсылар дие, иман китерделәр мине күр минчек. Аллах не күр минчек, пайгамбар не күр без зур алимнарны да бәлким зыгылазуна глас күр дигәне без күрә нәрсә без шул яштырылышларыбызны саклыйк. Күрәсез ме Аллаһ Таала нәрсә шул яштырылышларга да яраткан кулларына гына насип итә тилергә. Аллаһ Таала килгәч тәсир тирават ите. Аллаһ Таала бага, кем шыды, кем шыдамый, кемдер килә, кемдер йөрөми башлый. Төрле чеше бар, төрленең сәбәпләре бар. Бер кем турында да уйламый без бер нәрсәдә, но железно бетонный то, что Аллаһ Таала бер бирми бу Һәр бер теше яр бер ми бу ниәмәтле кем шаста йөри кем калдырмынча йөри. Әлбәттә дә без шаста сагын мәле дигәндә, авырлыкта сами төзелә яхшы үммәт, тоесы яхшы общество, яхшы личность авырлыктан соң гона төзеләди. И яхшы белемле теше, әмел кыла торган теше, иле җаннәтне зыслужит иптен теше, шундый авырлыкларны İslam dininde bestiyeş kürsətirgə üzə bizni, üzə bizdən ışanıb bizni kimdə? Allah dələcə. Nət? Quranda Allah dələcə. Və qul i'amalu fə seyyarallahu ə'amalakum və rasuluhu vəl mü'minun. Bak, indi ayət. Əz gənə işinə kirsək bu ayətnə kənə. biz, biz anlı başlı biz küb zatına Allah dələcə. Ad diyə, ey Muhammed, işləgiz. Doğiz, işləgiz. Kürir Allah sizinin amelləri gezni.

доказывать итер дя тире ничек балаң сине качан тыңнаса сине ихтирам итсе син аны тагы да катырак наверное яратасың дер и мында да шулай ук чагыштырылынбы аллах тәалә белән но бу примерда гына бу дөньяда у бес можа маңларга тошто качан икән вты аллах тәалә ризалыгы өчүн килә теше юллар койту разве соң шул аллах тәалә bizlerce kayısı en ileri bizden de merhametlerek raz ve son bizlerini Allah tele zor imanı bizini arttırmıyor mu? Raz ve son bizlerce bereket bir mi mi? Elbette de biri. Nişek bir e, izleyek ki şu hatta eder de diye, mina diye atsaydılar dostu sin, ile Вачуны хазер выбирать итер синин аниен. Син согласен ма шоу затка, мин диатер идем согласен тюгел. Мин атер дия лучше Аллах теледя бередес, чтобы ол мине нишлесен, хотем кылсен киемет кюнну. ва чулук изде тешаете да, потому что дия мин англим дия то, что Аллах теле минете, раббым, мина тага да мерхемет лерек. Нишек достоверный хадис статиле Аллах теле, юс рахмет дия саган. Шул юс рахмет, бу ясаган рахмет. Кай хадисларда, кай версияларда килә. Кай версияларда килми то, что бу ясаган рәхмәт. Аллаһ Тәаланыкы дия юз рәхмәте, идия юздан ул бересен генә бу дөньяга төшүрдү. Идия тузан тугасын калдырды үзендә. Чтобы дия шул тузан тугас рәхмәт аркылы, чтобы афу итәргә анын колларын тузан тугас рәхмәтен үзенә калдырды дия. Ялимнары басатя, бу дия тузан тугас бу сөздән рәхмәт дия. Ә ә Аллаһ тәләнеке дия кәк сифат рәхмәт, рәхмәт. Ул дия тагында катырак. Ул дия тагында катырак. Ә бер рәхмәтен дия төшүрде бу дөнья йөзенә. И күпме бу дөнья йөзендә рәхмәт, милез бар. Вот бери бер рәхмәте буенча дия, вот шул милез дия вис проявляется. Ничек дия Yertkesh hayvan özeneñ lapasın köterä diye ştoba basıp kötermesi ke balasın nişek diye äniñe balası yarata ile ir belän qatın arasından indi merhametlik viz diye bu ber Allahñan rähmeti bu inçağına yamqorlar ya bu üsemlekler üsteri ber kart yok şeşäsini nişe kart yok şığı ni di derse men aşeşäsini kişer şığı meselen de ber rähmet bu inça Allah taala tuzan tuğızını özene qaldırğan ielde bu bu sözde merhamet Аллах нен исеме как Ар-Рахим, Ар-Рахман, бу не сравнимы вообще. Не сравнимы Аллах таланин рахмати. Эгер да дия кафир чеши билса bir Аллах нен рахмати туранда бир кашан да умитон юзбас иди, то что у жаннеты карата, шунарга карата, ми динсес

Диндэ дэ шала ёкнэрсэ, кэшэйт дийэш белергэ нинді икэн соң бу ажэр саваплы іш. Иш ол историяларын берэсэннэн қайсы история кур әндәкілэ, ол Нәмэл сурасында, Нәмэл сурасында 27 сюра, ва чонда история китрэ Сулейман алихи сэлям, итағы кем? Сарицца. Нинді дэрбер Сарицца, Савсқая инде кемнэр Bir vakitte hud hud isimli kuş yuğala. Süleyman Aleyhisselam tezavis e, armiyasın. Anın armiyasında kuşlarda, jinlerde, keşlerde bulgan. Yiller bilen de Allah dile nasip etken anarga upravlet iterge. Yani e, kim de kürmi hud hud isimli uruşayındı udot nide tabalmay. Hoşnu. diye. Kaya diye ol gitti. Eğer de gelmese diye min anı şalamayın. Süleyman Aleyhisselam hadi. Eli bir evlilikten sonra hut hut gile. Hut hut şunda gile de ati. Min gildim diye sinha diye şundi katından kaysa katın diyenerse anarga diye bir elinden zor baylıklar. Zor baylıklar bir diye yol e diye şems diye yol diye ibadet kalan estece koyaşka. Yani e şunda худ худ ка атя то что мин дия нерсе эгер де как бы маанасе инде да эгер де янгаласан мин сини то есть ну инде азаплим мин еберем сини дия нерсе хат билан хат билан еберем и шул хатта яза шул сарица савскаяга бисмиллахир ррахмани рахим сөздерін яза. Шунардан икен Кур'ан де, Кур'ан де, yüzde on dört bismillah. Doğrusu her bir sura bismillah belen başlana biz bile biz. Davet no, tevbe surası başlanmıyor. No, yüzde on dört ençesi samış ol surada. Nemel ve çul samı e, Süleyman aleyhisselamın kağızında. Bismillahirrahmanirrahim yazgan bulgan diye. İşul e samit ile e, ayetlerde. İyeli İddiye sinanı i yeber. İ ele şunlardan sonra şen ite hut hut yeber. Şu sarı itse sabz kaya gayinde şu pinini hatnı yeber gelinen sonra aşağıda uki. Fe innehu min Süleyman. To yes ul diye Süleyman'dan anda diye yazgan Bismillahirrahmanirrahim. Ee, İdi anda yazgan toş to tilegez mina pakarit To yes teslim kalep. To yes dinni Әгәр дә кагыбы килмәсә ясәндә мин сезне янда нитәм сәрамны силай да аламын Әле шунда катын инде советовать сайтларга тотуна. Советовать сайтлар да нәрсә үзенең якындары белән иятя тегеләр инде атялар. Безнең бар төшебез дие. Безнең бар төшебез, то есть кагыбы без можем противостоять. Но диясин үзен дие, нәстә атясын без дие, шуны эшли без, то есть үзен решать первых мудрый правительнен нерсеси еше то што у совет сори. Анардан сон туле акл лекатен, туле акл лекатен, бу биг зур доказателство то што хербер катен ол акл се стојел. катын катен акл се стојел, ол не правилно илар. Туле акл лекатен дие булган ол, биг тулы акл катын, и дие атиа. Кашан кирелер дие вайной, нин дидер силенига. То дие анда уже Koytur talar diye nini silin yani. То есть avol ne koytur talar uze diye o. Şu nereden min diye ye berem anar ga padarıklar. diye neste belen katir. Kaşan padarıklar ye bereler Süleyman aleyhisselam ga Süleyman aleyhisselam nan aşevet ile uze. То есть pot kuplar bul mu Süleyman Kim diye Шул аршын тем тетерә дия миңа. И шунда ва каля ифритум мин аль джинни ана атика бихи кабла ан такума мин макамик. Ифрита тя дия джиннәрдән. Әһә, джиннәр икән. Просто джиннәр генә төгөл бар араларында джиннәр, бар араларында мәрадуш шаятын, бар араларында ифритлар, разница бар. Ә ифрит була джиннәрнең тегебезнең чатканда полковниклары. Ә иблис үзе маршал мәсәлендә Ve çundale ifritate min diye sinat сина ey ай Сулейман, bakasin. син, ve син, Kaysanı meclis yaştırdın tüp mi barır ol barır. Biter alnında ucu mında bulır tron. Mında bir zor da kazat istifa diye ptitereler alimler tuştu. Jinler de bir katı köş. Jinler de bir katı köş. Keşlerden de katılar alır. No sami pervi indenirse e, firişteler jinlerden de katıraklar. İşul vakitte, şul vakitte ikinci ateya. Kimce belim birilindi Allah teala Vat manda zor da kazat esti ve belim ne, neki. Kimce diye e, e belim birilinde minel kitab. Kitaptan. Ulatti diye min kitirem sinha şul tronnı taka sineki. To es aşıp yomarga öldürmezsin. Vat şundi sözler diye perivadit iteler. Tefsir şeyler atıya. Ul email vidu diye toşto paka sin diye nindidir yaratlıkka bakmazsın. Arı zor yeter. i üzenye kiri katir. Ul tron ujamanda bulur. buler. savidu bir diz kıska vakit işinde. Allah tele atme ul keşemeydi, jinmeydi. Vajnaz bu idi. Atte jinlerden ifrit attı. То есть от ифрит джиннерден ифритатти. Эмону Аллах тела отмады. Бу теше или темдир. Но тюб шели муфессирлар Айша рады Аллаху анхеден дар ривайетлер келе. Курту би тэфсиринда. Ибн кесир тэфсиринда. Шалай ук и узге тэфсирлерде шул затлар келе. То есть тем булган. Ул дия булган кеше. Ул дия булган кеше. Исемен дэсагыналар Асаб ибн Бархия дия ул булган. Асаб ибн Бархия. Ул дия булган Бану Исраил кавымыннан. Ул дия нәрсә? Аллаһ Тәләгә дия дива кылган. Ул дия Аллаһ Тәләгә дива кылган Аллаһ Тәләнең исеме белән. Шунардан икән Аллаһ Тәләнең исеме белән и күп тәфсирләрдә беләсез бен инде исемне сагыналар. Кайсыга сатыла? Нинди исем белән шу суралган? Күп тәфсирләрдә, ялда хадисларда да ул килә. Ул исем белән соралу. Ничәйт? Физиолог немерә ки? Юк. Бу соралган язаль-джалаль вал-икрам. Бер ничә кеше хазират касәтелә дә шул исемнән аерыны. Язаль-джалаль вал-икрам сорала, тоесть, э-э Anın meanesi bir de diren. Meanesi ne hatta düşünsek şi kalmıyor bizde. Zuranın de dile sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bir versiyada da dile. versiyada versiye da dile ya hayyu ya kayyum. Ya hayyu ya kayyum. Allah Teala'nın isimleri bilen soralgan. Ondan sonra üzge versiyalarda dile bir yedi siyes versiyat getirirler. Min kıskaşa söyleyeyim üzge gizge. İkayımağın gına alır bizde. İkayımağın gına biz alır Ondan sonra diyorlar ol diye diva kılgan. Ya ilahene ilahe kulle şey. İlahene vahid. La ilahe illa ente. Atini bi arşihe. Bu yüzden şunu diva kıla diye. Bu divada şunu diye ne toştu. Ey Rabbi biz biz ne ki? Ey Rabbi biz tödül. Ey, ey, er, ey, e, ey ilahe biz biz ne bar. Er ey Rabbi biz biz ne ki? Ey biz biz ne ki? bar шунда ате, ай, иләхи без-без нәке, дия, і бөттөн затнын иләхи, т.е. ул-Аллах, і иләхи бер, і юктыр анардан башка, т.е. ай, иләхи без, юктыр синнен башка, бер нинді де, ібадатке лайыклы, китир дия аршны мина. Шонды дева кылған деп, шонды версияда бар. Ай, қай бер версияларда кіле, Ул дия дива кыла, я илэхэнэ, то ай эй бизнин илэхэ биз, затнын затнин илэхэ, я зэл жэлэлэ вал икрам, то есть, шул тэштэ дия, я зэл жэлэлэ вал икрам, энтэ ни ати, то есть, китэр аршны. Кайберлэр атэ дия, Сулейман алейхи сэлэмнэн дэдэсэ булган, Сулейман алейхи сэлэмнэн дэдэсэ булган, ани ей ягыннан, Кайберләр әтә бу дия хидр булган тәфсирларда килә. Кайберләр әтә бу дия Сулейман үзе булган. Сулейман үзе. Но хут күпме баксак та общий нинди нәтиҗә ясыгара бу Аллаһ Таала мактап атты. Атмады тешей лежин атты анарга белем биреленде. И без хабеле малабыз, дин белеме алабыз. И Аллах Таала атмады теге конкретна только дин белеме генә. Да дин белеме самый первый, самый олок. Но Səvət tibilmdə, səvət tibilmdədir ilə dünyəvi bilim raz və soğ oloq toylmu? Kaşan beş maşina bəsavat alsa bilimli gəyə biz, biz? dişlərinin dişit dərəcəti rəqsək, dişlərinin dişitə bilim nə kişə? Şey? Ul da, ul da anı biləndə Allah tələccəşlərini, nusami no, birinci din bilimi. Sami birinci din bilimi i din bilimi belən dünyəvi bilim çağırılmı. Да, понятно, кашандыр дин белеме тире калырга, кашандыр дөнья белеме тире калырга. Но дин белеме белен дөнья белеме шагыштыр аламмай. Шунарга карата, иң зор манда мәне алабыз, то, что көп хадисларда тиле, то, что бар, дей Аллах тәлені те шунды исем. Сорасан, дей Аллах тәлі бире, дива кылсан атмишат ите. Ол нинди исем, Аллах исеме. И бик көп шундый хадислар бар. Бу акыда исем сифатлар турында сөйләү. Ул аддельне фән, ул бик интересне фән, бик духовны фән, бик ката валият итә торган фән. Шунлардан девалар кылырга тирәк Аллаһ Тәләнең исемнәре белән. Аллаһ Тәлә тәвалилләхил әсмаул хусна фадъуху биһа. Аллаһ Тәләне ки дия бар дия исемнәре дия күркә мисемнәре дива кылыгыз дия шул исемнәр аркылы. Дива кылыгыз дия. Шунардан пайгамбарыбыз иткән Aleyhi саллаллаху алейхи ва саллам, э, то что инна Аллаха тисаата ва тисуна исман ман ахсаха дахала ал-жанна. Аллах таалана ки дия 99 исеме, кем дия дженнетке тере, кем дия аны перешисли дженнетке тере. Алимнар монда, то есть ақыллы кеше тиеш бүтүн кешен ебергени стеге дива кылырга ул исемлер аркылы. Дива кылырга кылырга. Ул иң важны ва чул хадиста хадис белән куллану, дива кылу, белү и амал кылу. Амал кылу. Белем шул исемнәргә карата. Монда уже аз генә без тиеш белем ала төшәргә. Без же можем күп вакытта белем белем алмынчык. Ничек без ни амал кылы Аллаһ Таалана исемнәре белән без инагда можем белмәскә. Шунлардан икән нәрсә ва чул затларында без тиешләр белерге кашан икен нинди нишек амал кылганда нишек икен амал кылдырган Аллаһ Таланын исемләре белән без шуматы яз белергә. Бу үҗатделне дим. Шунардан икен бу Аллаһ Тала махти ва тавтул аятләрдә 27 sura 27 sura сура и бу инде канык керек ни кайсыны сөләдек? Белем турында ул 40нчы 40нчы Вачунда инде Аллах теле махты белем не тешени. Аллах теле ден сурала бызвата вачул белем алава бызда безин дюреклере без арубул гайди, дюрестен дяйди, пайган бере без атеса Аллаху алейхи васелем. Кем дия белем ала дия? Нерсевшин, чтобы спорить и тердеть, тешлер блен, чтобы дие блем не тюре нерешин, или дие дунья выдан инди дер дережелер дие решерешин, женет не ин яхшы черхләрнең бересе без була либо иң қой черхләрнең бересе без була алабыз. 2 ден бер уртан şey юкдыр. Шулардан икен без ул затта белем алганда, әдәбезне дөрес дә баршабыз, миңа да, һәм дә сезләргә дә нәсиб иткә иде ул дәрәсеннә үтәрдә. Яхшы, без калдық шунарда. Нишек, Монда, монда зур вопрос чыга. Зур вопрос. Ни эсте соң побуждать итте, эле нинди икән, бак нинди сахабалар тәрбияленделәр, кайсылар әмел кылдылар, кайсылар динләреннән катмадылар. Бак нинди көчле сахабалар иделәр иманда. Нишек икән соң тәрбияле пейгамбәре бис саллаллаху алейхи вассалам. Самый первый, самый первый бестеш нишләргә Без тиеш аңларға шуны тошто Аллах тәлә үзе сайлады сахабаларыны. Аллах тәлә сайлады үзе сахабаларыны. У сахабаларының ұжа писангелары да болған қая үзде әлкеге китапларда. Әлкеге китапларда. Тошто алар шундылар, алар мұндылар аписангелары болған. Бу бірінші момент, тошто сайлады Аллах тәлә. Икенші момент, пейғамбәрі біз салаллаху алейху асалам түпшелікке мәйлі қашыстыға ғавы неманде берді первый сахабаларга качествого а телар то что илли сахабаны дие конкретно тәрбиәләде әл арқамны невенде и дие шул иллесеннән егерме беше пәйғамбәребез үлгәш саллаллаху алейхи васалам үс сыртларында әйттеләр динне значит сайтен количество да важно безнен дине безде но качество тағы да важны ирақ тағы да важны бу бик тә нәрсә бик тә файдалы файда можна шәй гарга шунардан то што икән кирәкми стремиться итәләр я што банда вот э күп күп шәй күп кешене укытырга күп нине самый главный качественный укытырга качественный тешләр чтобы шексаннар искренне чтобы укытырга шунардан икен пайгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әлдә у сахабаларны нишләде практика белән бәли барды практика бәли белән бәли барды то есть алар алар яңы дин килде яңы дин килде то есть и сразу уже аятләрне ниләрне ул куша иде еткес үзгә сахабага то есть еткес дингә шакыр моно дингә шакыр то есть сахабалар уже сразу нишләргә тотынды үз үзләренә ниндидер ниләр алдылар то есть обязанностьләр эшләргә тотындылар абу бакыр бак хөкмәтешене дингә шакырды Da Allah diləyinə təvfik birüşi Nuabübəqir səbəbçi. Şey. Baq hükmətçişi Abubəqirə arxalı cənnət niyə tois dincətdi. O şayiq üzgə səhabələr də nərsə alar yürüydülər, ölər də yürüydülər. Kimlər dincətdi, onlara barıb ayət oxuyidülər. Tois bu toz bigdə zür fayda. Tois sızrazu uje nərsədir işlətdiyalardan Peyğəmbərimiz sallallahu alayhi və sallam. Yaxşı, iki kitablardan sağınalar, китапларда sağınalar Mekkanski периодны. To is Mekke'deki bulgan төне döne şirik dindeşte idiler. алар, alar Allah teleni bir levüşeler buldular. Nersege son Peygamberi biz sallallahu aleyhi ve sellem ve nimandi birdi. Nestege birdi ve nimandi. Ve çoğuna kıska şağına hazır. Tıraşar bas sağınırga. O zor, zor fen. Zor niteki. O zatını Ул безнеке как будто избанен фундамента тебе. Без шул затны тиеш тирен англарга. Ничек икен формировать итте первый кешлерне пейгамбере без салаллаху алейхиссалям. Сахабаларны. Шуардан тарашарга англарга и шул белемне без үзебез аша тиешләр тиешлер И общий бакканда шул затларны әйгамберебез саллаллаху алейхи ва салам 2 ягыны тәрбияләде. Тоесть без нишәге яздык то что воспитание сахабов. Берен иман ягысы. Ул иман ягысы как бутты, талның тамарат төбәт. Талның тамарат төбәт. 2нче уже тоже талның тамарат төбәт, лә но уже üst keşik qanzat олу. Тоесть e, üst keşik qanzat ibadet axlaq булсанда üst Первый пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям иман турында иманны вложит итте сахабаларга. Sallallahu саллаллаху алейхи ва саллям себеп шейди. Этим основной источник Аллах теле. Эгер де бақсак Мекке деге сураларга Аллах теле Мекке деге сураларда кыска аятлар теле. Кыска аятлар теле. шул кыска аятларда rifmaları da türlü imaneleri nindi kıyamet gün damık cennet Историялар, Allah telenişik azepli bulgan çeşlerini küberek ve çundi ayetler yine idi Znaşitsa balaları biz ne terbiyele gibiz kilese ile terbiyele gibiz kilese kim nedir? İn birinci Damırdan. Кайбер алимнар вообще, ну ары нитми бис, ха, тирен тире бис, ул аддельный бир фен, аны тоже сағанат бис сонгарат, иншаллах. И али нерсе, пейгамбер бис, салаллаху ва салям, тотонду аңлатырға сахабаларға. Сахабалар мында мәкке мүшриклэри иделер илкида, сахабаларын аңлатырға тотонду, тошто что ташлар, кайсаларға сез, ибадет бу Алар дия ибадет кылай иделер нерсе, чтобы улташлар, потлар, чтобы якын айтсен тагын да катараг Аллах телеген. Но, ул дия ташлар нерсе, фейде титерми, узлерене де изарар да титерми. И сахабалар, акыллылар, алар англы иделер. Бу таш фейде титерми вэд. Бу таш фейде титерми. Бу потлар фейде титерми. Аллах теле аятлер индире бара. И пейгамбер бес аңлата, саллаллаху алейхи ва салям, бар бер Аллах Алар же шанай де кубесе сахабалар. То есть Аллах таланин барлыгы берлегене. Просто ширик диндашлик китера иделер, кай берлери. То есть элдэ кашам диндэ тюгю иделер. И шунда англата иди то, бер Аллах кына ул ибадет телай. Нишек история савынган идек. Аль Хусейн келя да бер исемли ул инде диндя терген кеши. И ата, эй Мухаммед, эт ен сини кеманды тюгю лиды дия. Син нин дияж белен али буталасын. Peygamberi bir satya sallallahu aleyhi ve sellem senin ettiğin de utta diye. Senin ettiğin de benim ettiğim de utta. Ey el Hüseyin diye. Sen diye e, nişe nige ibadet kılasın ilahke. Tegi hatta tə min diye birge diye ibadet kılam kayısı başında i də, bu dünyada diye idi Kayısıga min ibadet kılam. İyi peygamberi biz sallallahu aleyhi ve sellem.

историялар белән сөйлибез аллах тәләнең барлыгын берлеген еткезгәндә ул бик важны потому что ул сиңа мужда тиергә аятләргә мин ышанмыйм без тавда ничек без анарга динне өйрәтербез без логически тиешләр нәрсә ниәстәдер китерергә аңлатырга шул кешегә пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассалам аны бик каты использовать итә булган психологически бик использовать итә булган пәйгамбәребез психологически Шунардан икен, шунардан икен, елкеге мулла тоез динге керер үшын, тоез вата мула булар үшын, ниша кереккен, нәрсе, спеціальна ест. Ол тияж булар гал, логиканы да тияж белерге якшы, ол тияж белерге якшы, диннейнде ол, адназнашны, логиканы да, психологияны да, социологияны да, вис, ниша паридме диденимедир перешиста титалар, Şunardan iken peygamberi bizde bir sesi balar bulgan sallallahu aleyhi ve sellem. Zina kılgısı keli bir sahabanı ki. Dile de ya Resulallah kuş zina kılırga. Qa. Umar kanarlana. E peygamberi biz anlı sallallahu aleyhi дия, sellem. Kil diye birlik diye, kil birlik. дия mi en yiyin bilen diye şunu işlesinler? Delisin mi kızın Bu indi o Манда дия ким нин дир? Ании. Ким нин дир? Кызы, сенили. Итигі ати, валахи дия, кердим дия, зина инь яраткан затым. Шектым дия, инь яратмаган затым бұлды. Гюрэ, сіз мені шигвилият иткен пайгамбар аби, салалаху алейху асалям, мәшеткәт керген ким дир? Хәжәтен утаген. Дегелар сахабалар. Ба Peygamberi biz sallallahu aleyhi ve sellem yumuşaklık arkalı anlata. Bu diye nerse bu diye meşid. Manda diye zikirat yala manda namaz ukala. Diye tertirdim diye in yaratmağın keşim peygamberiydi diye. Doğuz Muhammed idi. Şektim diye in yaratkan keşim buldu. İn yaratkan keşim buldu diye kim? Muhammed diye. Sukmadı da. Kışkırmadı da diye. Ne bilgen. sallallahu aleyhi

саллаллаху алейхи ва салам атына былай гына утырган катау жаннан я тә куртмагыз вис нормально уже не даю то есть бак нинди теше булган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам и хадислар бик тә күп тиләп пайгамбарыбыз аңлаткан сахабаларга бик тә ул үзенә тарта торган теше булган үзеннән атталкевати тә торган теше булмаган алимнарыбыз атя то что э Аллах тәле дия хадис әтиге, бабайга, құт Бу бұл бейг важны хадис. Пәйгамбәрі бе сатия салаллаху алейхи вассалам. Инна Аллаха юаттар рифка. то есть Аллах тіле дие, Йомшатлық аркылы, или йомшатлық аркылы, енді мяқкісті арқылы, милісті арқылы да, Аллах тәлі шунды нәтижелер біре дие, нинді нәтижелер бірмі за суровост. Бұ аснова, бұ аңлатмай суровост дирек не бапшы. Суровост дирек Вақытында, вақытлы урында, кирек суруғыз, нувас нуви, Аллах тэлэ, ёмшатлығ аркылы, қатырап нәтижэләр біре, нежалистуруғыз аркылы. Пайгамбар біздің турмашу шуна аңлатты, салла Аллаху алейху ассалям. Изхаба илэ фирауна иннэху тага, фа кулэ лэху каулэл лэйгіне. Барығыз дия фараунға, икэу, муса, харун. Идия аны. Yumşak kına Allah tila eti. Çünkü ol diye tura yoldan kengiraydı. Tağa. Bak şimdi tiranga da Allah tila kuştı. Yumşak sözü satırga. Bizim hatınları biz, bizim balaları biz, musulmanlar razı ve nida stoyni andı yumşak sözde. Aslında ova da. Belki kaşandır direktir, ol metodlarına da toysa aş olan atı şerge ili. Anı No, şul Nişek мән Rafikan рафикан фи Kim diye üzenin үзінін ішінде diye дзея рафикан, рафикан үл була добры, милыстивый, ілі ёмшақ үс ішінде болыр дзея, нәлә мә юриду минэннэс. Ул дзея кешләрден алыр шуны лэстэни ул тэді. Вад бақ, ва чул затны юрэтке тэксак қатыгына, ілі керсэ, Ниндидер төштә, главный или каядыр семьяда главный, штобы синең сүзен тотол сон үчүн или эш тәмедер ни дәмедер, без юмшак тиеш булырга. В Кашандыр директор аны үзе ез беләсез, кашандыр директор, потому что нишега тә пайгамбәре без үзге хадис та уже саллаллаху алейхи ва саллям. Нәрсә? Нәрсәне дә тәбә анасы хадисне кә аятлар белән правитель палкасы белән дия исправить итә уже Вот чунарга карата в основе юмшаклык. В основе юмшаклык я ливна рабасатя, что синдия ниндидер уст ешинде нестане телисен халыктан синдианы юмшагар кыла мужашаларга, юмшаклык аркылы. Якше дальше киттик. Аллах тарет, то есть бу без хазир сюли без сталпы верины, Иман ягасына, иман ягасына вис синонимнар булып тора. Иман, таухид, акыда булсанда, усулуд-дин или тагын инде исемнәр фикхул акбар аталар. То есть фикх бар простой фикх кайсы, практичный действия, да. Бар фикхул акбар, ул була самый великий фикх, ул була да Аллах турында белем. Аллах турында белем. Ул Исэмнэр түрлі-түрлі опши бер мянэни англата, но алар арасында бар ниндидир разницалар. Ниндидир разницалар алар арасында бар. Шунардан ікен сезге вапрос. самый лучши кітап йидинабожи турында или Аллах талабелеми түрінда. Ниндий кітап? Кем саганала? Кур'эн. Кур'эн. Сами лучши кітап Кур'эн. Безден инагдам уже такылы Без можем ни китаплар сагынырга. Да китаплар да яхшы может буларга тешләр язған китап. Но иң яхшы китап Едина Боҗе турында. Ул Аллаһ теләнен китабы. Ул Аллаһ теләнен китабы безгә чуна йөрәгебезгә утартырга тирә. Йөрәгебезгә шуны утартырга тирәк. Шул аятләр йөрәгебезгә җылы иде барша безне кына. Шул Кур'ән тердә иде. Потому терми кайсы йөрәкте Кур'әннән башка нәстәләрдә бик кыта Вот багыгыз, элке ташларга ибадет кылганнар. Сез можа театрга, но ни тати ташлар турында сөйлей. Ташларга вот хазер бес ибадет кылмай Да, ташлар юктыр хазер. Но ул ташлар хазер. Опытный мадаринде или хитрый мадаринде атерга бола. Шайтан или өзе безнен нәфсе без кайсы теге ялқаулытны ярата. Анды затлар, то есть вот шул безнен дошманнары бос. Тектылар шул потларны, юреге безнен Керек ми безге хәзер? Без булай да белә без таш файда китерми. Ну да бар темнар уйлы таш файда китерә дир. Но ул потлар монда булды. Монда булды ул нравственный болезненнар дие патялар, материализм ва таманда кайсы мөҗит чекмаска. Кайсы мөҗит чылай бәләнгән буларга чекмаска. Кеше мөҗит тергә. Но акчасыз җы булмый, да акчасыз булмый. Аны барша булса тә акча кирәк. Ну, акча монда булмасын безне Монда акча булмасын. Миллиардер да может аскет булырга, миллионер да астет может булырга. Мында акча болмасын и все. А мында акча болса эш бетте безне материализм юзе безне. Потому что мына алимнары басаты. Материализм ул дие чисты илах может булырга кайсыга син ибадат кыласын. Аллах Таала Куранда анарга атя, "Афара айта ман иттахаза илаха хава" Сен дия белясын, ме шунын туранда қайсы дия үзенин страстен алды іләх иттіріп, значыцца страс аркылы нәстэ сивязыны ватчул іләх иттіріп манда можыд болырға. Без үзі біздэ сізмэс ке можын? Бер материализм гына, материализм гына, ол потті гөл манда. Манда шала юг пот нәстэ игаизм болсын. Манда пот нәстэ шала юг высыка мер

Багыгыз, завистлеше дә булса, анардан анын шәшекләре үсен инде шәшек үсе гайбет. Анардан гайбет үсе, завис булса. Гайбат разный степендә була, завист разный степендә була. Булды да того завистле вәктеше моҗутуй терердә шул тешенә темне завидоваты та темдә. Бу беренчесе. Аны үзегез дә можете историялардан иләрдә ишеттер, янешегәндә шуланда организават Ул теше Аннан соң, вот бу уже безнен тирәдә дә может булырга төнөлә бар нәрсә сихерләү дидә. И вот чул тиха, тиха гына шулай безне вот может нишләргә акутавы тирәдә без можа можем атерга, потларга ибадат кылырга ярамый. Да ул

Беләсез менә сәтләр анда субхан Аллаһга чуң ди keşеш шунларга Анарга кабыт та ул 50 ни кайсы вис аятләре, ди хадисларга кате бара. Ва чуң 50 ни укыса хатысын теше дийкән мусламан буларга. Соң мин манды стремица ителсәм буларга мин бу дөньяда үҗәннәтте булам Шундый анда ахлаклар килә, то что син кардәшәне тиеш оправдание тырышырга табырга, син кардәшәне тиеш тырышырга булышырга даранда күп шул затлар биг Бик интересно. Аннан соң килә шулай ук почти илле който ахлаклар. Който затлар, то есть касталыклар әфәтләр. Касталык була ике төрле. Икесеннән береси намного хуже. Касталык физический бар. Физический касталык и бар духовный касталык физически хасталанса теше анды юк нерсе анды юк страшный түгел ышанагыз теше ул хасталык себепли мусульман теше үлеп китсе дә ул шахид булып үлеп китә иншалла пайгамбары бе сатия саллаллаху алейхи кем шумадан үлдән алим наратак кем коронавирустан үлдән өмөт итәбез дия да эши авыртып янып үлдән то есть алар шахидлар дия Әлбәттә дә ул мусульман тиеш булырга үлүше кеше, иманны тиеш булырга, амал кыла торган тиеш булырга. Шунардан икән ул кеше кем физически каста үлеп китсә дә, да ул дә теләм итешен ите. Ну үләргә висе без дәктер әдер. җәннәтле иншалла. Ә йөрәк касталанса, без мужем бик каста теше булып үләргә яллык теле каршында каста булып басырга. Вот шунардан икән Бар духовный касталык, бар физический касталык. И куб затлар в духовный, физический, даже байлык ташылай. Нинди синен миллионларын фейда китерер мәнделекке. Эгер де теше дин булмаса теше Шунардан икен дин булса, и миллион булса, например, да, даул китерер. Эгер де сарыф Мында һәр бер вата нәстәне сагына без валлаһи әтәм Куранга кәтәр висаятлар. Висаятлар Куранга кәтәр, хадисларга вис Аллаһ тәлә ук бар яда шевәт ите. Аллаһ тәлә акшаны Куранда 3 төрле атә. Азап, акша азап, акша хайр, акша фитне. Фитне ул опши. Акшага булат яшә иманында мужат сатырга. Калды и Azep akşa була шунда kaşan ul akşadan Allah tele yolunda bir tiyende sarf etmek için azep bula ul akşan arıgı. İ hayır kala. Neşek kar arabızdan kildiyen hayırını birden mi? Net. Bıtamuştı Allah rızalığı üçün birgen akşa ul hayır bula zna şetse akşa iken üç türlü bulala. Sen üzerine sorav bir senin akşan nindi. İ balalar da dünyanın Vıraklar bizde. балалар, ol e, neler duyuz. Kur'an da ol şu uzaklar biz. Kile op şi Kur'an ne кашан da. Vırak bulaşın da kaşan sini balaların simyan tıya dinleyen Allah telete düşmanlar. Fahzer oku Allah telete. Siz saklanı kısalardan. Allah tele ate dünyanın kürki, balalarını Allah telenin padarı qıda, ate, Şunlardan икен, biz ve çoza ara tiyeşler belirge. Bu anlatmayan da balan koydu, akşam koydu. Bu anlata kaşan син onu bilesin. Син bilesin tak. Düşman bu işekten kirmesin. De işekten kirmesin. Neşek tüne attık mı? Kim karangı da ol anlamayı. Akşasında da hatayı berege mojit. Simyasına bulan namazların da var gıtırga mojit. Şunlardan peygamberi besi. Vis vılajıl sallallahu aleyhi ve Әлі біз аңлы біз. Сат ибін әбей вақас, дінде басты. Әне әте, дінейнен қат, мен де ашамаймын пақы сен қат місін. Қат қатмады. Нәк бұтамушты, бақ, дінде бір неше ел, ұжы білі бақныстыларыны. Бақныш егекен пайғамбәрі біз салаллаху алейху асалам, Вала жайыл сахабаларға. Вы чузақларыны бізді тұрышырға аңларға. Тұрышырға аңларға не Ә, юраге безгә шуңа кергезәр диешләр, бизнес тә мендә важны, несте более важны. Ничә катканмы идек? Фик кул э, авәлиятмедер әле авәлиятмедер? Тошта фик хәбәр Син бәләс нәсте севап, выше ни большерак. Бу да шулай юк. Нәсте гонях вышерак, нәсте гонях нижерак. Мәчуза ана без тәҗбик катаяр рга. И нәрсә? Шулай юк. Аллаһ тәләнең барлыгы берлегә турында етгезде сахабаларга и от те, то, что только у Гана достоин И Аллах Таля отни, пейгамбер без отти, саллаху алейхи вассалям, англат ты то, что вот ибадет класса сес, то есть не, Аллах Таля бире, устре, Аллах Таля узе виз дюняна алып бара, меселен, үзе узе бире, янгур явдыра, усемлетлер устре, тыныштыклар бире, разве сон улгана достоин тугюл бер узе дине, что син только анарга должен ибадет каларга. Разве достоин төйөлмө, Алар уже ладический да, алар уже дин беленде англадалар то, что все только улгана достоин ибадетте. И аларга вот это эхет сюзедине важно иди. Эхет, эхет отя иди, билял. И ул башында виз англи булган то, что только улгана Аллах кана виззатны беруши. Yəni nə də Allah tələb elirdi, tanışlıq nə də Allah tələb elirdi, sabırlıq nə də Allah tələb elirdi, vəs Allah tələb elirdi. Güclü nə də Allah tələb elirdi. Alarqa buldu və çunu anlaqaş. Alarqa buzad buldu nəste, buzad buldu alarqa. Tolka alar təli başladı Allah tələnə rızalatırqaqına. Çunditsellər qana buldanıq. Niyestemin dolğun eşlərge, ştobu ul rızabulsen minə. Allah Teala Kur'an'da da ate. Ya eyühen nas ve'budu rabbakumul lezi halakakum ve'llezina min qablikum le'allekum tettekun. Allah Teala ate. Ey kişiler, atmi ey iman kitirgenler, ey kişiler opşi. Korkagız Rabbigizdan, to ya'ni ibadet kılığız Rabbigizga qaysı Rabbigiz sizni yasadı, sizge tiliklerni yasadı Allah Teala ate. Bak. Allah tələb verir və ibadət qılığa sanırğa, kişimurdatırğa asçıbobı vəziyatında to şu min ibadət qılıyı banarğa da dörlöt kişi var. Allah tələ soŋğa atır. Əgər də şulayat sə kişi Allah tələdə tə, siz ni Allah yasadı? Siz gətiiklərni yasadı Allah tələ. Kişimurda taŋlamasqa. Allah təala tağın dinil priyomlar belənətə. Ellədicə aləkumul erda firaşun və sema binao və anzələ minə sema maen fa xərəcə bihi minə semərat rizqan lakum fəla təcəlu lillahi endədə və entüm tələmun. Allah təala tə, yirni ol to yeydə üzəgə. Üsəmleklər üstərə, yangorlar yavrə. Ondan tağı qat bir qatətə Allah təala bərtimni də сознательно Аллах янына куймагыз. Күрәсез мен инде метод Аллах тәлән әти, ача ибадат кылыгыз. Яңлатан әки ибадат кылырга без тиеш. Сиңа турыңа песук аудартты килеп, дин дидер мәсәлән ислам. Сиңа тасын Фәрит абзи, рәхмәт. Песук аудартты. Ислам абзи аудартты песук. Нигә син Фәрит абзига рәхмәт итәсең? Allah tələ şunu bizdə anlat Allah tələ tə ibadət qılıqız Allah qa. Allah tələ sizcə işlədi şunu, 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 şunu sağına, Allah tələ gə dindəş kitirmədiyiz. Allah tələ qaqbud tətə minga ibadət qılıqız, üzgələr gə təcəl, üzgələr bir nidə birmədi sizcə. Şunardan ikən, şunardan Allah tələnin şundayı, Anı bilən dənədə de Allah tələ tuqtalmağın və bu nəstəvi sülənə, bu vis aqidə qəxətə. Ана белән генә тукталса иде Аллаһ Таала, кешләр атыр иде. Аллаһ Таала может сез давай, ну, дөньяны, кешләрне, животныйлар и кошлар и нәрсә бар бу дөньяда. И кешенеке, то есть теше аңлар Ну Аллаһ Таала шуны может и всё. Аллаһ Таала шуннан икән. Һәр атя турында. Потому что без исемнерин англасак, без эльде тағы англы без то, что Аллах теле, Раббы без эльде без деким, может чунды затлар, кайсалар эльде бу дүниедан да, кошлардан да, тешлерден де, тыш эльде Аллах теле тағы да больше может эльде. То есть Аллах теле, Агранишенный тюль. Без англы без. То, что Аллах телерин исимнеры билен ограниченность йогтер силаларын данныкында. Йогтер. И все, ақылы біз дальше баралмай арты. Шунардан икен Аллах тәләнің исемләрі бик каты тиеш бізге юрет бик каты тиеш юрет кеттерерге. Шунардан бұ Аллах тәләге иман кетеру дә пәйгамбәрі біз салаллаху алейхи ва сәлем шалай аңлатты сахабаларға шунды степенде тошто ул атты Сез bütün таянууларыгыз да таянырга тиеш. Пришиналардан соң, только Аллах теләҗегенә. Только Аллах теләҗегенә. Тоеш сахабалар и пришинада яса иделәр, таяна иделәр, только Аллах теләҗе. Сез ризалыгы гызно белгезәргә тиеш, только Аллах теләҗегенә. И вис ибадатнең төрләрен үрәтә иде только бер Аллах теләҗе касвичәт итәргә. алейхи ва саллям. Шылай ук пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам сөйли иде, тошто ил те пайгамбарлар булган. Баршаларына ашанырга кирәк. Ул пайгамбарлар, ул пайгамбарлар. Аларның әтиләре кагбутты bir Ә әниләре кагбутты разны. Әтиләре бер ул шундый исмисел да тошто барша пайгамбар алар ислам динендә булганнар. Алар мусульманнар Но они лере турлю турлю имеет завиду хер бересенеки шариеты разный булган и мог алышанырга шариетлер. Шунардан икен шул затларны аңлатты пейгамбер без саллаллаху алейхи ва сами сахабалар аңладылар то что христианнарга аларга тоже динни еткезерге керек. Нәк потому алар тоже тиешләр яңы законга подчиняться итерге, яңы шариетке. Андан соң нәрсе Peygamberi biz anlattı sallallahu aleyhi ve sellem bu vis viz şunda katı ya. Allah tele nişe tünde dünyanı yasadı. Nişe dünyanı yasadı. Viz vapruslar sahabalarını ki kayısı şigaydı. Kayan min, kaya barır mın, neste bilen bulur, ülgeş neste bulur. Dünya nişe biter, viz atvetlarını alaydılar. Allah tele sürü, izel şemsu kuvirat, ve izel nücumun kederat, ve izel cibelusu girat. İlə üzə üzgə ayətlər. El-Qari'ah, El-Qari'ah. Nə sənaviz bu anglata? Vi sanglata. Duşdu Allah tələ Süli. Süli alarının suallarına, əgər də individualni kilsə səhabə soraqı vəporz. Peyğəmbərimizə Allah tələ cavab biri ayətlərdə. Əgər, əgər də səhabələr ümumi yığılıb sual sorsa, peyğəmbərimiz sallallahu əleyhi və səlləm bu ayətlər kimi. İ şunda ən birinci suralar Bik katı belen yen bulgan kiyemet gön belen. Kiyemet gön belen. Ve tabi gön el haqqa surası okıldı. 69. sura. Mânesine düşünsek, vallahi et yan. Mânesine düşünsek, bik denirse mânesi oluk şu suranı kı. Yol uylamağız ve tefsir saadi da okudun da bitti. Yok. Anın mənələrin direk anlarqa, anın mənələrin dine sülərcək direk qazir əşanı qız və təsirək tübmə dəriz baramı, çoğun tikə sülərcək direk. Bir dəriz təqil, əvət də kübmə nişə dəriz, ondan artı kimdə dəriz bara, və çoğun tikə sülərcək direk bir süranın qına mənəsin, şütə bax, qına dürüst günə girən dinə anlar üçün, beri vodda o qıdın qına bəttə təcür. Şunlardan ikən, <coughs> dərsə, dini biz, biz nəki, əlhəmdülillə biz deyəşdik, Dine bez beznete visva proslar gatlar bire. Dine bez beznete tanışlık, bu dünyada da tanışlık kaşakara, dedi dünyada da tanışlık kaşakara. Kıyamet gün turunda bir katı söyledi Peygamber Ebi sallallahu aleyhi ve sellem. Firişteler turunda söyledi Peygamber Ebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yanlattı, tuşta vito dediye, ey sahabalarım siz cennette mi bulursuz, ili tamıkta bulursuz. To is, bir keşesini ki razını kim nesli anıkladı şuna görür. Kim diye tamıkta bulur, судья ин каты унижение да булыр. Ин каты унижение да булыр. Аллах Таала Куранда айта, ул дия живой да булмас, ул дия өлген да булмас. Анын бер төшө генә пайгамбары бе сатя ухут тавы тике булыр, тамыктагы тешене ки. Анын тиресе калын булыр пайгамбары бе сатя саллаллаху алейхи ва саллям. Тамык дия каняр булыр. Тамык уты дия 70 латага бу дөньядан каняррак. Бир яшы дия тамса иди, тамыкны əhilini ki, bu dünyada diyeşul yeşinlən paraxotlar yüzer idi. Şun zor bulur ki şey. Ne et? Şutu bu qatıraq, ərnit ki Allah sağlasın. Tamıq ul, anda bar zemhərir. Sıvıq urnı. Sıvıq urnı qarit ki şey kersət dedi. Ləhudim sıvıqtan tunıb. Ul hadistatili. Peygamberi sallallahu ve sellem Tamıq jalıvıt sayıt elde diye. Şikayet itti Allah telece. İyat ya Rabbim, min üzerim de azeplenem üzerimden. Şun dikkane armin. Eş ol vakitta Allah tele diye atti. Min sinğe rükset item yan alırga iki tınap. Kaşan? Yazın ilk kaşan. Yazın diye yan ut. Eş onarga bula diye jar tile. Peygamberi besatya Адия кашан, янала, маруз кашан була, янала, зэм хэрир урен, дамықтагы. Кайсы, савык білян тіле. Кер бір кеші, я Аллах тэлэ, үс, ние сен бирер. Үс, нэстэни дастоин кеші. И Аллах тэлэ, самы последний аят Куранда инген, кема тяла? Китаб, яхша китаб, факюр сәтермэн, иншалла. Сами последний аят kaysa indiyen ol Bekara surasında 281. ayet. Allah Teala Kur'an'da diyor: te, "Vettequ yawmen turcaun fihi ila Allah." Korkaga şul gündən diye qaşan siz Allah Teala diye. Korkaga şul gündən Allah Teala diye qatersiz. "Summa tuwaffa kullu nefsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Sonra diye bar şağız Allah Teala verir. Şuna nəstənə ol kəsə bitti. Kəsə bitti. И бер тем да несправедливо, бер тем билен да Аллах тали поступат итмес. 281 аят. Самый последний аят. Кайса инден дия, алим нарабаса тя. Улюм уль Кур'ан, то есть наука Корана бар, анда вис Коран. Анализировать сайт тела сюраларын порядыгын тем куйган, нишек неттен. 281 аят. Шул самый болган да, то есть куркага шул тюннен дия, кашан сес катерсы Яллык тәле дия бөтен нәстәне тәсәп иттегез, катырыр бирер үзегез дия. И вообще несправедливо поступать итмәс. Шунардан дальше киттек. Аллах тәле нәрсә? Бу инде иман баганалары да тәкъдир, то есть тәкъдирне аңлаткан пәйгамбәрбез дия саллаллаху алейхи ва саллям пәйгамбәрбез аңлаткан сахабаларга тәкъдирда язмышта бар Нәстәдәдер выборыбыз бар, нәстәдәдер выборыбыз юктыр

Мужиктан da bir нан ясады, і ясады қавымнар бер-берегез не белер ішун. Ин яхшы сезнеке шул, кем Аллахтан ин қаты курка. Все, тоез, юктыр национализм. Мындау жа нерсе, Билялны кашан елген ібе, і пайгамбар бе сразу туктатты шунда, што ба национализм шекмасын. Билялга аддету, што синдия қара қатыннын мала ей. Йу жа Абузарга аңлатты Пәйгамбәре бис саллаллаху алейхи ва салам. Ә выбарыбыз нәстәдә бар, выбар бар ибадат кылырга иле юктыр. Багыгыз, бу дәрестә тилелми төшә, бар дие, иле намазга тилелми, эшем бар дие. Аныкы эше бар төгөл, ул выбар ул шул эшне үзе. Дәрестә тилергә булса, тилдесә тиләсә, тилер иде дә, яны бетәп чул эше булыр иде. Ә ул выбар просто үз җаны. Да, мы да турында делар туранда без. Просто общий, общий бар тешлер темнер намаз укамы, я телар мене мешем дия бар. Менем дия не позволяет намазу кырга». То есть, ол бернин дейде аправдан ету Ул Ол бернин дейде оправдан потому что ол эшләр қайсарны, ол теше узе выбрал. И шунардан ол эш болды да, эш болар иде шунда, качан ол выбират итар иде намазны. Мәселен, намазға тілерде, елі дәріс темедер тілерде. Шунардан икен, аңладылар сахабалар тұштып, қаядыр бізнеке выбор бар, и алар вейбират етерде тұтынды идеальны вейбарлар. Алар тұтынды бер неше қатерға ұпусқа тетмәске бер базможнасыне да. Тарашырға тұтындылар, что білділер, што вейбарлары аларны қыбар. Тәкдір темасы, тәкдір темасы адділіна, ақида да, иман Да бик ката изучат сайтыле. Бик интересно. Шуна карата, без тәкдир темасын тиешлер аңларға. Кашан алар тәкдир темасын аңладылар сахабалар, алар тотындылар ибадетлеринде тағы каты тырышырға. Умметке тағы каты фейда китерерде. Алар белделер тошты, только Аллах теледен заткына була. Если бетон кешлер ештырылсалар, ештырылсалар, сия зарар кейтарал милар. Вэта история теги разгына уқыдым. Бе джон джона уқыдым. Приговор, приговор бирдянна шул кешеге, кайса кеше, кайса кеше не судит иткяннар па жизненныга. Па жизненныга судит иткяннар. Йинди приговорда, кюкмедер судлар барганда, суд аткан, все, син па жизненны тогел, сине без атпускайым. Киня не шиннен ульген. Киня не шиннен ульген. Ту То есть э, язда мы все. Сахабалар коронавирус танда ката курб масидилер. Сабал себеб эрнешлери дилер, но курб потому что алар белери дилер, то Аллах теле теле сейнет теле. Без вот коронавирус тогда кая барга можем белместьемин. Общий сюлемин, сезне сюлемин. Общий сюлемин. Куркарга без Шайлай икән нәрсә аларда смелость каты иде. Тоесть, нәрсә аркылы? Бередәпределениены дөре саңлау аркылы. Катырда смелость, храбрость катырда аларда. Сабырлылык катырды, потому что белдерләр нәстә авырлатып килә. Бу титәрдә. Сабыр итсәк севабалырбыз. Алар шуны аңладылар. Испокойны иделәр алар. Булганнар спокойныне, потому что булар шул нәстән Если Аллах таля таляды и бирды, значит сабе саны узалабыз. Шуна алар яхшы дия англады, стихерден де куркмадылар. Нек, потому что белделер тектир турында, приметаларга да шанмадылар. Приметаларын худым кистелер, бердилер сахабалар нэкэн. Алар приметаларга да шана болганлар элки. Кистелер де бердилер худым. Чул тектир кашан килди то есть тәхдир ғашану. Шалай уқ пәйгамбәрі біз салаллаху алейхи ва сәлләм сөйләді бік қаты адем атабыз турында. Бік қаты сөйләді нәрсә бар ненде тварин елар, алар нишләрләр, алар үләрләр мі, тиямәт алар болар мі, болмас мі, віз сөйләді пәйгамбәрі салаллаху алейхи ва сәлләм. Аңлатты тұшты, етер тиямәт көні. нәрсә примерлар примерлар Аллах тәлә нәк мұрта турында сағына құранда, потому што теше дие мұрта көбек тиеш болырға. Толқы яқшы төшілерден нәрсе, яқшы затны ешерде, яқшы затны ешерде, үзеннен нәстедір дабавлет, и ұл бал бұла, и ұл бал шифа бірі. diye тешесе де дие, болырға тиеш тем көбек, мұрта көбек. Әбулмасқа тиеш шебен көбек, қайсы утыра дирезле төшләр ди, аннан распространет итә шул дирезле төшләрне. Бер дәресләрдә дә вот чул шул пример может буларга. Бик каты насихатем дәресләрдә мурта төбек буларга. Алыгыз нәс тә файдалы беләм, күп затны иштәнегез бар уже. Үзегезгә нәс тә файдалы алыгыз. Үзегездән аны тағында да яхшырак зыкрипләйте, иеткезегез халыкка, шифалатыгыз халыкны.

все, все не это, я не шегатерга. Бу хазирет поддерживает чузатны. Анда поддержка турында вообще речь та бармы. бара баранесте турында белим алыгыз. Прежде чем сүлер үшін. Нестедер сүлер үшін. То есть, дидер за дин исеменнен сүләр үшін белим алырға керек. Мин шуны сүледім, шуны аңлаттым келеді. Этеши шебен көбі. Бу мин аны хурлавдан төзөл. Мин хурламыйманы, мин аткемтели без шебен төбө мурун буларга код мин сөйләем, сөйләмием. Аллаһ сагасын, шунлардан бестеш мурта төбәк буларга. Карплар да җате муртаны ярамый үтерер ди. Шунлардан иткәннәрсе, ул тоже бу мурта турында гына бер китап язарга була хати. Валлаһи бер китап язарга була. Ничек алар әлдә үсаранда дура? Мурталар. Удивительный зат. Значит, сабесельде. Усарада, мусульман арасында без ничек торурга должны. Ничек алар слаженны эшли. Ничек алар сөрелер. Яшаныгыз бик тюп. Бик. Атамы титап можно языр. Аллах теле. Куранда аны сагына. Шунардан вот бу ақида темасын вот кэска шагына туқталдык дегене де просто гына потому что хазир. Кеп дәрестер тирек муна Ибадат, ахляк, Пейгамбер-иссаллаллаху алейхи ва саллям анлады ту что барып Аллах талянын sünнәтләре, темат теле Аллах талянын sünнәтләре турында. Нәрсә ул? Правила жизни можно атергә дөрес табзи. Правила жизни, то есть правила жизни и арыттып зат тере. Нәрсә тере ары примерне? Ул Аллах талянын sünнәтләре атала. Я ул күп бер И пайгамбер без англада шуна салалаху алейху асалам. Аларден бересенен постепенность. Постепенность. Теше. Юрр деда сразу урен байда сразу бул Ну, вис. Була не терде, а терга. без англы бас. Шотти, сарментированные основа данестаны. То, что постепенность улаллах таланен сюннеты. Белим не булар еще, постепенно белим аларгатирет. Ерге яңғыр өтсен үшін пастепенна тиеш әзер-әзер дене яғырға қатырақ өте. И көп примерлар можна кетерде. Пайғамбар әбес аңлады шуны салаллаху алейху асалам. Аңлады бек қаты. Аңнан соң пайғамбар әбес икенше сөннәтіне Аллах тәлән екен аңлады. Тошто төрлі кеше өз ұравенінда. Мәдбес қазер ұтырған көп мәт кеше. Мәнда көп әлхамдулейлі. Хәрбері бес өз ұравені

сүләген, белген анын турында, ибн иман ди берген. Әгәр дә туры килсә, әһә штоп белергә бу шундый То есть не то, что теше тик шәрә йөрәген, э аңлаган тешләрне ул. Ул не только тешләрне тырышкан аңларга, э кавымнарны аңлаган. И Абу Бакыр да шундый булган, Умар да шундый булган, ол аңлый булганнар шул затларны. Значит, са бездә нәрсә Диеш общественный теше буларга. проблемалар должны анда участвовать итерде, кайгартырга, авалы бис Ни мудур, не мудур, тиеш белерге насушный проблемаларны, то есть мусульман тешесе шунды тиеш буларга, тарышарга. Элбетте де, бу не обязательно фарыс анда шунды буларга да, но бу просто тарышарга тиеш мусульман тешесе пейгамбере бизге ушарга, салаллаху алейху салям. Шалай утин денерсе, мудресне пейгамбере бик катанлаган, мудрес ул бик те, Зурзат, ул Мудрест,

Насихатта да без должны, белергә инде уставда насихат хаккыларыга кемде, нишәй. Бу туҗы важны. И балаларыбызга карата да шу затларны без должны ухитавать итәргә. Пайгамбәр бесаллаллаху алейхи вассалам формированиида ул ухитавать итте, самый первый идеологияга, ну аны белән генә тукталмады, социалогияга бик ката внимание җибәрде. Нәсте ул братство булсын. Бер бер бердәмлеккә бик катывы иман җирдә пейгамбәребез сәллаллаһу алейһи ва сәлләм. Психический, психический то же бик катывы ияди итте пейгамбәребез сәллаллаһу алейһи ва сәлләм сахабаларга. Значитса, значится только иман белән генә торсакка, только акыда китабын гына вот еллар буе укысак фәйда әз булыр. Без тиеш укырга нәрсә? Акыдага бәләнә торган фәннәрне дә изушәтәргә белерди. Потому что ахляк биг заима связана акида белен биг каты. Шалайук нерсе иман белен биг каты взаима связана история. Сира ул сплошной акида мужна отерга. Шунардан без тиешлер тирен англарга не, потому что бирден уже шунды тиешлер тоже бар кайсалар кызганышка каршы дөрыслюк белен нерсе тиешлерни просто могут хаталык кайтерди. Ақида, ақида, да, ол ин первый, ин главный тирек ол. Ол иман безнете. Но ол теоретически предмет кана төгөл. Теоретически предмет кана төгөл. Хот түпме Аллах тіле тәуфик бір мәсәт ешеде. Дамы ол перешеслят етсен хот түпме, хот диде условия, хот сигес условия ла иләхе илә Аллах нықын, аны кына юрәгене термесе ол. Юқтыранардан. Шунардан икен, ақида ол духовный предмет духовный предмет акиданын иң конкретный китабы ул Коран. тәфсир дәресләре сплошной акида можно айтырга фикахны да хоть тәфсир дәресләреннән ал шунардан икән пәйгамбәребез вакытында саллаллаху алейхи вассалам юк иде акидада хадиста юк иде фәннәр аннан соң гына уже кашан ушонылар белемне яштардылар пайгамбәрбезне сәллаллаһу алейһи ва сәлләм өчен сахабаларны кен тотондолар фәннәр дие бүләр бу иман фәни, бу манди фән, бу тегенди фән, бу әдәп, бу ахлак, бу арабский тел, арабский телен дие обязательный изучать и тергәнәк ул була василә, тоесть средство для достижения, нинди средства для достижения для того чтобы понимать другие уроки другие предметы, исламские предметы. Шунардан икен ул бер-бересене шалай белене барды. Андан сон фикак шекты, үсе-үсе-үсе барды. Мескеплер ките-ките барды. Ва чу затларга тике етер бес, иншаллах. Сираны бетергеш. Ва чунардан ул бернинди да дин шараш кина кантора тюгел. Ва бу шоны гана, бу шоны, бу шоны гана и все. Дин бес ол шунды зур бульдозер, кайсы без дяти кетилдей. И без дяти без дяти еш, дырыс ана аңларга без тиеш ул динни объем итеп аңларга определенный затларны гына түгел потому что бу якта бар теги якта бар ул якта бар бүгүн без кызганышка каршы шундай тешлерге каршы кайсылар уже теги якны да ойлы бу якны да ойлы теги якны да без уже каршы чыга башлады андай тешлерге нәк өзебез аңламастык себепли без можем атергавать все элтеш ха былай Peygamberi biz de şalay işleydi. Elke şalay etti. Annen bılay etti. Hadisler мори. mori. Mori. Elke şalay idi. Annen bılay idi. да, de da. Fikih de da. Şunlardan iken keşi de şalay yok. Peygamber andı bulsa. Keşi de şundı yok. İ. Kübirek vakitte. Nerse bizge ateydi mudri uşitili biz siz diye bastayanını sizneki bir Не стыдер айтканда, аттыгыз да, шаптыгыз да, юзмедейз. Определенный бер шаг должен был ирга. Атя иди али, рифка табы. Ол профессор иди, татар профессоры. Дин белеме особо булмаса да, ол атя иди. зат атер алнын да, артка бер шагы гэсті еш бол ирга. Атеп юзмедейз. Чтобы сонга шоу сөзлеріге сина әленмесе. Керек. Ол биг важны, биг важны. Шунардан икен,

Sahabalar vatanda, to jest, nie mady, Bu bir primer gana. Mında bez może media bolsa karşı No mındy primerlar bit köp. Daja da da. Daja da Sahabalar rıznaqlas ili aqida proslarında. Peygamberi bez sallallahu aleyhi sallam. Kür deme Allah teleni, kür mə deme. Sahabalar rıznaqlas ili. Janı bilen mi, tene rıznaqlas Betüler tağırga mı, yaramı mı? Qaya ayetler yazgan. raznaqlaşirik sahabalar sahabalar fiqhtda raznaqlaşirik nəstədə raznaqlaşirik bir sahabətə min diyəkürdü belə şeyt peyğəmbərə (s.ə.s) basıb həcətini ötədi. Ayşə rədiyallahu anha hə, atə min deyə şanmaqız deyə şul ki səyə kim atə peyğəmbərə (s.ə.s) həcətini basıb ötədi. O deyə oturıb qona ötədi. Sahabətə min kürdəmin şeyk basıb ötədi. Без хадислар белән эшлей беlmەسәк, ярак кабар алмыйбыз. Ә алимыларыбыз безнечә эшлей беле. Эшлей беле. Туеш моны белән аңлаткым келә, ми сахаваларында вис вопросларда разнагласиди. Алар шусты вали кая можна разнагласи. Кая ни можна разнагласи. Алар шусты вале шуна белделәр. Нәкъ бетомуш та аны өрәтте акыллы kılgaydı bizden bilimleri bizden. Şunlardan nerse manda dalşe ve bu nide hazır bitirebiz inşallah. Şu nide e, ikinci yaga da ibadet ahlak bilesiz mi? шунда Mocna без, ve çunda sami biz üze bizden problemaları bizden tuyabız. Ve çunda sami firkalar şekkan mocna etirga ve şu yakta Шул якта. Нәстә соң ул бу тирән белем кайсаны без должны аңларга. Кыскача гына аңлатырга хәзер тырышам. Багыгыз. Бер вакытта килде ир сыйфатында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям җәтим Җибрил. Җибрил аны соңга гына белдиләр. Сорады ислам турында, сорады иман турында, сорады ихсан турында. Сурады Ихсен турында, үш зат турында. Әлі вапрос сізге, исламны нәсті із ұшат ете предмет? Исламны қақ предмет, нинди предмет із ұшайыд? Пәт сталпуфны? Фиқық. Даже шәхәдәні де фиқық із ұшайыд. Имам әбу ханифәлер рызнағласыят. Кем кәфер болды, қашан мусульман иди, хайжды қылырға қылмасқа. Nek потому что ayet bar bütün ameller yok kaşığa eğer de <tongue> keşi atstupat itse <tongue> dininden annan abratlı dinge katsa hashtag kılırğa ilik kılmaska şehadeni de alar ve proslarını rızbirat etti. Yani ul musliman mı kala musliman değil mi? Nişler de gerek ana eltiğe nileri. Bet Stalpovna şunlardan ul fikih hatela. Fikih bar adilne то есть без должны белерге правила фикха. Шалай у бар усулюль фикх, без должны терминология ларны белерге, анда тюб фэннер добавлять ителя фикхка, чтобы пять столбов на англар ишун. Нише фэн, спомагающий фэннер. Без анди фэннерни, кай без может минде, или үзе безде, тушу бюзде де кюрместе. Бар мекас иду шария, фэн. Бар узде фэннер, бар тарихут ташрия, то есть история законодательства. Хер береси изучать и теле. Белес из меня интересно. Якше, э иман не несте изучать и те? Акида босен. Акида или иман, или таухид. Э вапрос, несте изучать и те? Их сен не. Их сен. Без можем их сен не. Просто термином дабель Hadiste tilen de toşta seni ibadet kılışılay, şuta bağlı Allah teleni kalbut da türesin. Kürmesen, bilesin toşta o seni türep tıra. Bunu bilen yine tuktalsak, eş bar mıy? Biz de ajını iken yeter diye uzatka. Nişektir üser diye uzatka da ajını. E yol bilmi biz biz. Navigatör yoktur, özebes gittik Авыр барыбыз біз бе сары, авыр бары біз. Йетар біз, қашан йетар Шунардан ікен, ват самышул, Ихсэнде, Ихсэнде пайгамбари біз, Ихсэнге бик катывын имангі бирді. Ихсэн нишек бриябритад ітіли, Ват шунарга бик катывын имангі бирилинди. Инн Аллаха юхиббул мухсинин Аллах талати, Аллах любит, беспристрастных мадар или, или благочестивых мадар. То есть мухсин ул зур мяне не узене ала. В чул и кен без не проблема может буларга и куб вакытта була да без шунда белми без вообще нишек куланырга. Пейгамбере без уретте саллаллаху алейхи ва салям в чул фэнде син должен белерге уж затны бик катыгына и яхшыгына. Узеннин нефсенни должен белерге, нишек нефсенни басырга, нишек нефсенни сундерерге. Nişin nəfsəyə yiyərməstə. Məndə limnar uzu attəsin ni dolğun küpsülü yürürdətə. Sən ni dolğun küp aşlar da ti yaşı yürürdə. Sən ni dolğun nersə və çu zatlar da nə olar nə alar atlar. Aşarğa haramdır görə. Alarana atklar etəməy. Alar atklar etəli sən qışan küp yoxlu yürürsən. Küp aşı yürürsən. Küpsülü yürürsən. Məndə ülə başlar. Ә сахабаларга шуны вложил пәйгамбәре бе саллаллаху алейхи ва сәлләм. Вложил шулай, чтобы алар чувствовали аны Аллаһ тәрә Куранда қамазлап, как будто дәлилләр. Шу затларга Аллаһ тәрә тәкъәд афлаһа ман заккаһа. Аллаһ тәрә ата уңышка иреште дия шул кем юды, то есть ашишшат итте, нәстәне ашишшат итте, моны ашишшат итте.

Peygamberi biz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri bilen. Nerse anda kile, kile toşta bu dünya bir nindi, e, to yes, ülgen kezeni de tormi, şebinin kanatında tormi bu dünya. Andi hadis bar. Yani nişik anlar Biz mozum, mozum şunu anlamaz Evet bu fende biz anlayı biz. Biz dünyanı yaratırga diyeş, nindi dünyanı yaratırga diyeş, en indini yaratmaz ka Аны сөйләгән идек кыскача. Шунардан икән, аны белән генә тоже тукталмый. Монда өчен сүз ат бар әлдә нәрсә? Шайтанның роль, шайтана аның ярдәмчеләре ва чул изушат ителенә монда. Аны кы бар основной юллары, аны кы бар методлары нинд юлдан кире ул. Анарга бар основной юллар ничек син каршы торасын анарга? бар методлар нишек шул основной каршы тора турган юлларыңны катыртасы вот шул затларны кашан белә башлыйсын аңлысын. кешени шайтан может алдарга етмеш ишек аша анарга сәвапка бер ишек куйтулыкка итәр үчүн халал затлар белән кешени харамга итә вот чул юлларны без тоже белерде. бу үш зат бу основной дөньяны аңлау үзем безне аңлау и шейтаннан аңлаў. Бу алда только виденье бу фәнде Только виденье. Менде сахабаларга диа үреткен пәйгамберби саллаллаһу алейһи ва саллам нишек иманғаўын иман ди береди. Нишек намазны уқырға, намазны алар бик қаты зур күре болғанлар сахабалар, потому что анарға бар. То есть давай шунда тукталабыз. Ашықсақ қазер мужим файда көп алмасқа тағы дәріс кейін иншаллах шул төшіне дәвам етербіз потому что бу бик важны затлар қайсарны сағынырға тирәйт иншалла сұрауларыңыз болса сұрағыз просто арытудан қорқам өзеңізне ышаныңыз әлде анық бір үш себепте сөйлерге самый главный өземе қарата өземе қаршы енді бу сөздер болмаға еді просто просто вот это вот шол затны телимен вот өземе затны валлахи сізге де телимен Резмәт теләгән затны сезгә дәтәле. Мин мәгънә өдә утырып торуга 7 сәгатьтә. Килеп, укыт маскада сөйләмәскәде. Ну алай гына булмый. Шунардан тырышыгыз сезді аңларға анларга мин әгәр дә узагырак шәхес әгәр дә ни белем кемнәндер биле дә тыккандыр. Кемнәндер уже, кемдер безгәндер дә. сез любой вакыт можете торурга дә тәҗәмин мин үз üstөме. Потому что сезнен ул үз вакытыгыз, үз эшәгегез. Шунардан любой вакытны можете тәтердә, нитердә булса, әвер булса, ни булса, но бу дәресләр валлаһи ятем авыр булса да кыймәтен туярсыз шунда кашан битер бу дәресләр. Кыймәте шунда гына тоя ул. Шунардан тырышыгыз ничәгә терга афуй итәр дигәр дә чөңел кемне чөңел калдырган булсам һәрбер вакытта бу фәнге валлаһи ятем 2-3 лекция можна сөйләрдә. 2-3 и иттарыш мөмсәләрдә ва тәхазердә Так анда 8 июлы, 2 га Алай вообще дәрестәр уҡытырға. Вообще тырышмай малай. Просто вот это даже ана ланғашта тырышмай мин дидер бу вализм ғавниман ди береге. Так шуны аныланам, хәзер и дәрестә сөйлим тиге. Тырышам просто нишектер ахватова дите берек сөйләргә. Ахватова дите аңла барак тырышам Шунардан иткән нәрсә Аллах тәлә самы главный бәрәкәт бирсен, самы главный кабул кылсын. Дөрес аңлатырга и иде. Динебез ул Big zûr zat, big qəymətli zat, big bəyəli zat. Yəgər də biz onu anlasaq, Allah tələb bigdə zûr, zûr qəymət biri.